Җирдә туган илне, телне саклыйсың татар кешесе. Бу шигъри юллар шагыйрь Гәрәй Рәхимнең татар кешесе дип исемләнгән җырга әйләнгән шигыреннән. Чыннан да, читтә яшәүче милләттәшләребез телне саклап, бер-берсе белән аралашырга тырышып, бердәм булып яшәргә тырышалар. Исәнмесез, мөхтәрәм кунаклар, хөрмәтле телевизор караучы тамашачылар. Бүген башваткыч тапшыруында кунакта Самар өлкәсенең иң зур татар авылларының берсе, 400 елдан артык тарихы булган Гали авылында яшәүче милләттәшләребез. Алар инде биредә үзләре белән якыннан танышыбыз әле. Birinci oyunçumuz hizmet veteranı Nasima Kalimullina. İkinci qonağımız tatar tili hem edebiyatı o'qituvchisi İskender Latipov. Hem indi üçüncü qatnaşuvchimiz rus tili hem edebiyatı o'qituvchisi Güzel G'uzayirova. Oyunni boshlab jibergancha aның qoidalari bilan tanishib ketira kerak bo'lacak. Mana shu ekranlarga shaqmaqlar kelib chiqa, bu shaqmaqlarga 21 so'rovning javobi yashirilgan. Albatta, uning so'rovi mendan bo'lar, javobi sizdan bo'lar. So'rovga javobni yangratirish uchun albatta üstəldəgi tüymələrə basıraq kerak bo'lacak. Har bir dürüst javob sizga 1 bal olib keladigan so'z. Boshvatqich o'yinida гадәттә bir авыр сорау кулланыла. Әгәр дә сез бу авыр сорауга җавапны табасыз икән, сезгә 2 бал биреләчәк. Шунысын әйтеп китәргә кирәк, башваткыч уены шул ягы белән дә үзенчәлекле. Уенда катнашкан һәрбер уенчы бүген инде бик мотор һәм истәлекле бүләк белән кайтып китә дигән сүз. Бу бүләкләрне безгә Татарстан Яңа гасыр телерадио компаниясе әзерләде. Oyunumuzun azağında en көп bal жыган oyuncu başvatkıç oyununun җиңүчесе булып таныла. Һәм инде oyunның кагыйдәләре буенча җиңүчегә супер oyun тәкъдим ителәчәк. Әгәр дә сез супер oyunda катнашып, супер oyunның соравына да дөрес төгәл итеп җавап бирәсез икән, başvaткыч тапшыруыннан һәм Татарстан Яңа гасыр телерадио компаниясеннән супер бүләк автомобиль дә Самар өлкәсенә җилдерәчәк бүген. Oyunumuzda başlap jiberəmiz. Üstdən asqa birinci san 4 hərfdən turğan söz. Biraz gana şayanıraq sıraudan başlap jibərik ələ. Jırşı Xəmdunə Timirğaliyeva kiyevgə шығарға жиынған егет. Onun isime kirək. Kim turunda söz var? Aha. Cevabınız? Gali turunda söz var. Gali turunda söz var. Nasime pa cevabıdırız. Bu balını biz sizə tapşırabız. Galiga baramale, kiyevga baramale deyip zırlanalım. Şulay beyt. Biz bugün söyleşirbiz Gali yigit turunda tugul, Gali avulu turunda. Мен өзім шушы Gali ауылында туып өскенмін, әлхамдулиллахи. Бірінші сыйныфтан шул ауылыбыздағы мәктәпне 10-нчы сыйныфка хәтле тәмамлап, анан район үзәгендә шәфкать туташына укып чыктым. Гаилә кыру сәбәпле мин шәфкать туташы булып эшләмәдем. 3 бала әнисе булып, күбрәк идә йортта. Без 30 ел яшелчә үстердек. Кыяр, помидор, зур теплицалар. Шушы Гали авылындаймы? Шушы Гали авылында. Яхшы, әйдә, дәвам итик әле, Искәндәр. Сез үзегез дә шушы якларданмы? Мин үзем Гали авылыннан тумышым белән 2005 елны мәктәпне тәмамладым. 2005 елдан тотынып инде Казан дәүләт университетына кирдем. Татар теле һәм әдәбият факультетын. Тәмамладыгыз? 2010 елны. 2014 елны авылга кайттым. Анда истәмә белем бирү укытучысы булып эшләдем. 2018 елдан тотынып, хәзерге вакытка хәтле инде татар теле һәм әдәбият укытучысы булып эшлим. Менә бит. Яхшы. Әйдә, дәвам итик, Гүзәл. Сезнең белән нәрсә яшик? Мен өзім Гали авылында туып үстем, бүгінгі күннедән да яшим, эшлим. Кызганычка каршы 2017 елда мен мәктәпне бетереп китүгә Искәндәр абыйларның дәресенә мин ләгә алмадым. Үзем Самар шәһәрендә педагогический институтта укыйм. Һәм үземнең туган укыган мәктәбендә рус теле һәм әдәбият дәресләре бирәм. Безнең авылыбызда 700 хуҗалык бар. Һәм авылыбызда 2000-нән артык кеше. Безнең мәктәптә 186 бала белем ала. Һәм 2020 елда яңа балалар бакчасы бастырылды. Хәзерге вакытта шушы балалар бакчасына 53 бала белем ала. Шулай да Гали авылында татарлар бик күп яши торгандыр, шулай бит. Һәм гомумән татарлар гынамы?
99% татар авылы. Татар мөселман авылы. Безнең авылда без Казан диалектында сөйләшәбез. Татар әдәби телендә сөйләшәбез безнең авылда. Казан арты диалектында. Шунлыкта мин шуны әйтәсем килә. Безнең Татарстан диалекты булыр инде. Без бит Балык Бистәсе районы Күгәрчен авылыннан чыгышыбыз, туыбыз белән авылыбыз. Ярак бабайларыбыз безнең шул Балык Бистәсе Күгәрчен авылыннан китеп безнең якларга урнашкан булган. Шунда төпләнгәннәр. Шунда төпләнгәннәр. Шуңа күрә бездә чын тел Татарстан теле шул диалекты бара. Ярар, менә әле моны күп кенә тамашачылар белмәгәннәрдер. Шуңа күрә чын татарча сөйләшәләр Гали авылында һәм бүген дә туган телне саклап яшиләр, Аллага шөкер. Чын татар авылы буларак без җан исәпкә татар булып язылдык. Сез татар булып язылдыгызмы соң? Без иң беренчеләрдән татар булып язылабыз, чөнки без Татарстанда сез дә татар булып язылгач, ничек без татар булып язылмаска тиеш тә инде. Галиләр татар булып язылган иптәшләр. Алга барганда Сулданонга 2нче сан 5 хәрефтән торган сүз рус телендәге лошадь сүзе бу төрки сүзгә барып тоташа. Нинди сүз турында сүз бара? Бу ат турында инде аңлашыла, лошадь дип мин инде юкка гына яңгыратмадым. Байтал бар, ишеткәнегез бардыр. Колын бар. Айгыр бар. Бия бар. Тагын нәрсә бар? Бия хайбулла бигән кеше. Алаша. Тимәгә басабыз һәм җавап. Алаша тимәгә басты, һәм инде җитезрәк булып, аңа бу балны тапшырабыз. Алаша диде, җавабы дөрес. Ат дигәч инде сабан туй күз алдына килә, сабан туй ат чабышлары күз алдына килә. Ләкин шулай да тәгаен менә атлар асрау сезнең якларда ул киң таралыш алган бит инде. Атлар асрыйлармы? Күпме? Безнең якларда дип әйтик инде, ат чабышлары уздарыла. Сабан туйлар ат чабышсыз узмый. Әлбәттә. Һәм аларның оештыручыларына берсе булып безнең авылдагы эшмәкәр Исхаков Камил Бәкер улы оештырып булып бара инде. Һәм дә үзе дә ул атлар асрый. Һәм дә менә быел бик күп актив катнашты ул башка өлкәләрдә уздарылган ат чабышларында призлы урыннарга лаек булды. Яхшы. Шулай да атларны бит инде чабыш өчен генә тотмыйлар сездә. Ат итләреннән бездә тәмле ризыклар эшләнелә. Колбаса, казалыклар. 3 җирдә ит эшкәртү цехы бар безнең. Берсе район үзәгендә Латипов Мөдәрис Мөҗахит улы, берсе аның анысы Гали авылының үзендә Латипов Рәйсих Мөҗахит улы, анар аларның апалары казылык белән шөгыльләнә, Гөлсем апа. 3 туган шул ат ите белән шөгыльләнә. Сеңелләре туган сеңелләре авылыбызда шул ит кибетләре тоталар. Алар полуфабрикатлар ясыйлар, мантыйлар, пельменнәр, шул чиста, таза үзебезнең ат итеннән авылдашларыбызга, тирә-яктан килгән авылларга шул полуфабрикатлар белән тәэмин итәләр. Менә чиста хәләл продукция турында сөйләшәбез дә, шул исәптән башка ягын карасак, күпме кешегә эш урыны дигән сүз бит әле ул, авылда кешеләргә, бигрәк тә яшьләрне бу эшкә тартырга бер дигән мөмкинлек шулай бит. Яшьләр авылда калсын өчен нинди эш урыннары булдырылып торыла? Нәсимә ханым, менә сезнең каршыда мин күреп торам, миндә менә теге сез әйткән казылык дигәне шулдыр. Гөлсем апаның казылыгы менә шул сезгә тапшыруга күчтәнәч зур итеп авылдашлар исеменнән, Гөлсем апалар исеменнән казны Исхаков Камилнең тормыш иптәше Гөлчәчәк җибәрде. Тәмле итеп авыз итәрсез. Алла бирсә. Рәхмәт, бик зур. Тәмле күчтәнәчләр. Сезнең каршыгызда 2 китап, безнең авылыбыздагы шагыйрәбез Мурзаханова Сайма апаның шигъри җыентыгы, һәм менә каршыгызда тагын безнең авылыбызның тарихы, безнең эшмәкәрләр турында язылган китап. Яхшы, бик зур рәхмәт, шәп күчтәнәчегез өчен. Һәм бик гүзәл. Сезнең алдагы бүләккә? Әгәр дә ки сез Гали авылында булгансыз икән, сез белергә тиеш, безнең яктагы бавырсак, чәк-чәк иң тәмле телегез йотарлык. Шуларның берсен бавырсак сезгә бүләк итеп без алып килдек. Тәмләп чәй эчкәндә Гали авылыннан килгән
уенчыларыгызны исегезгә алыгыз әле. Шулай булмыйчы. Менә бу күчтәнәчләрдән авыз иткәндә, нәкъ та шул Гали авылына барып төшкән сыман хис итәрбез үзебезне. Сезгә олы рәхмәтләрне җиткерәбез. Матур күчтәнәчләр, тәмле күчтәнәчләр белән килгәнегез өчен. Һәм әлбәттә инде башваткыч тапшыруы һәрберегезгә бер шәрбал тапшыра. Барабыз алга, өстән аска 3нче сан 5 хәрефтән торган сүз. Үткән чордан калган мәдәни байлык. Bir сүз белән атала ул. Тимәгә басырга кирәк, Нәсимә ханым. Мирас. Мирас дип атала. Җавапны кабул итәбез, балны сезгә тапшырабыз. Татарча наследие. Сездә хәтта шушындай ансамбльдә бар? Әйе. Ул безнең укытучылардан җыелган фольклор төркемебез. Аны хәзерге көндә мәрхүм булган шушы Латипов Рәсих Мөҗахит улы оештырды. Алланың рәхмәте яусын, аңа рухы шат булсын. Балалар төркемендә оештырып, зур төркем булып, чит авылларга, иҗади конкурсларга, фестивальләргә йөреп ятабыз. Көзләр, көз моңы, уйнагыз гармоннар, алтын көз конкурсларында катнашып, Оренбург, Тольятти шәһәрләрендә, Самара шәһәрләрендә күп призлы урыннар яулап кайтабыз. Бүгенге көндә эшләп килә, балалар төркемендә, Мирас төркемендә. Балалар да йөри димәк. Балаларның үзләренең аерым төркемнәре бар. Алар балалар белән оештырып, укытучылар ике төркемне бер итеп йөриләр. Алга таба да шушы Мирас ансамбленең иҗаты матур итеп дәвам итсен дип телибез. Бигрәк тә менә балаларда бу төркемгә йөри башлагач, бу инде балаларда кызыксына дигән сүз. Бигрәк тә телне өйрәтүдә дә бу ансамбленең эше бик зурдыр дип ышанабыз инде. Тел мәсьәләсенә кереп киткәч инде, Гали авылында китапханәләр бармы? Әлбәттә. Бар. Әлбәттә, авыл китапханәсе бар һәм мәктәп китапханәсе бар. Ул бездә бик күп татар телендәге китаплар, башка телендәге китаплар һәм без Татарстанга килгән сайын китапсыз кайткан безнең юк. Әлдә булса, үткән айны гына конгресска килгән идек делегация белән һәм алар безгә бүләк итеп, зур татар милли ашлары китабын бүләк иттеләр һәм уже әкрен генә пешереп тә карадык. Татарстан мәгариф министры тарафыннан да күп китаплар кайтылды. 6нчы һәм 10нчы сыйныфка хәтле дәресләр кайтылды. Хәтта дәреслекләр белән дә тәэмин итә Татарстан. Һәм инде сез дә шушылай татар телен саклауга көч куясыз икән, ничәгә әле без китаплар белән сезне тәэмин итмәскә тиеш дип әйтергә дә кирәк. Шулай бит, име? Китаплар гына түгел, гомумән без бик актив катнашабыз балалар белән. Без Самар өлкәсеннән олимпиада, өлкә олимпиадалары, Межигән олимпиада, хәтта 2018 елны халык ара олимпиадасында бер баланы иттем монда, китердем Казанга. Гали авылында чын татар телендә сөйләшәләр, татар телендә аралашалар, гомумән барлык иҗади эшләрдә, мәгариф эшләрендә катнашалар. Гел шулай булыгыз, ярыймы? Яшь буыны тәрбияләүдә сезнең өлешегез бик зур. Мөхтәрәм кунакларыбыз, матур итеп татарча аралашып үзебезчә яшәгән Алла бирсә. Амин. Барабыз алга, сулдан оңга 5нче сан 5 хәрефтән торган сүз. Спорт уены. Спорт түрі. Хәтта. Искәндәр? Көрәш. Көрәш, әлбәттә. Җавабы дөрес, бу бал сезнеке. Спорт белән шөгыльләнер өчен шартлар бармы? Гомумән үзегез берәр спорт түры белән кызыксынасызмы? Безнең түгәрәкләр безнең авылда бик күп түгәрәкләр, грек һәм рим көрәшләре бар. Түгәрәк алып барыла. Мин үзем дә менә мәктәптә укыганда гына ничәнче сыйныфтан икән, 2005 һәм 8 сыйныфка хәтле шушы көрәш белән шөгыльләндем. Тагын нинди түгәрәкләр эшләп килә? Түгәрәкләр якын тирә өйрәнү, тарихын өйрәнү, мин үзем алып бараманым, как истәмә белем, укытучысы булып. Аннарысын безнең мәктәптә Түгәрәк дигәннән, әлбәттә бик күп бию түгәрәкләре, кул эш түгәрәкләре һәм театр студиясы да әле бүгенге көн эшләп килә. Шул түгәрәкләрнең менә берсе школ түгәрәгеннән сезгә бүләк, безнең укучылардан, Гали авылы урта мәктәбеннән бүләк, үз куллары белән кызлар ясадылар, тырышып. Аннары театр студиясы дигәннән без әле ул түгәрәкне мин алып барам. Бүгенге көнне дә без Золушка киятен әзерлек. Бу инде безнең беренче күрсәтелмә спектаклебез була. Икенчесен без Искәндәр абый ярдәме белән татар телендә куярга
Ниетләп торасыз? Ниетләп торабыз. 2000-дә безнең ел сайын бит инде авылда фестиваль уздырыла. Халык коммуни фестивале. Һәм беренче елда монда урнашкач, мәктәпкә урнашкач инде без балалар белән 7нче сыйныф балалар белән бергә спектакль куйдык һәм икенче урын алдык. Татар телендә Менә бит монда Фәринди балкышлар. «Өч теләк» дигән спектакль исеме иде. Яхшы. Менә иҗат турында, иҗади тема турында аралашабыз. Шушы урында әллә мин әйтәм, гүзәл. Менә сез берәр шигырьме, берәр шундый берәр иҗади номер бүләк итсәгез, тамашачылар да бик сөенер иде. Бу хәтле сорагачлыктан бүләк итмичә булмый. Эй, Киләчәк әниләр көнне, әниләр бәйрәменә әзерләгән шигырем бар иде. Мин ул шигырьне үземнең әнимә атап сөйлисем килә иде. Әниләргә. Ходай биргән әниләргә шиксез бетмәс сабырлык. Көчен дә биргән куәт баласын үстерерлек. Рәхмәт әни сиңа. Бүләк иттең якты дөньяның ямен. Яшьлеген кызганмыйча бирдең матур көнен. Куанганда әни, син дә балалар кебек куандың. Ә егылганда, елаганда иркәләдең, назладың. Авырганда кирфек какмый яннарымда утырдың. Кысып җылы кочагыңда җилдавылдан сакладың. Бишек җырын тыңлап үстек. Сиңа әни мең рәхмәт. Аллам бирсен озын гомереңдә бәрәкәт. Афәрин. Гүзәл бездә рәхмәт. Матур һәм эшләнеп шигырь алып килгәнегез. Һәм әлбәттә бу шигырьгә бездән бер балны бирү әлбәттә кирәк. Бер бал үзегезнеке. Уеныбыз алга таба дәвам итә һәм инде менә шушы мизгелдә теге мин әйткән авыр сорауны игълан итәбез. Авыр сорау, бу сорауның җавабын тапкан уенчы 2 бал иясе булачак. Шуңа күрә игътибарлы булыгыз. Сулдан уңга 6нчы сан 5 хәрефтән торган сүз булачак. Шәхси билге. Шәхси билге. Анда Коръән аятләре, төрле гыйбарәләр дә языла. Ул бөтен кешедә дә булмаган, аеруча бай шәхесләрдә генә булган. Татарлар аны мөһерләрдә 19-нчы гасырда куллана башлаган. Нәрсә булырга мөмкин икән бу? Шәхси билге. Шихаб Мәрҗани Риза Фәхретдиннеке булган ул. Юк, бәлки тәхәллүстер дип дә сыймый төкө монда бу. Тәхәллүс була ул псевдоним. Псевдоним, имза. Бу очракта туры килми. Әгәр дә кыен сынсагыз, бераз гына калдырып торып, чираттагы 4нче номерлы сан астындагы сорауны яңратып карый алабыз. Бәлки, аннан ачылган билгеле хәреф ярдәмендә бу сүзне белеп китергә мөмкинлек булачак. Яхшы, калдырып торабыз, димәк, өстән астка 4нче сан 5 хәрефтән торган сүз. Төрки халык. Төрки халык. Ие. Хәйтәм. Дагыстан. Ставрополь төбәге, Карачай Ширкәс Республикасы, Әстерхан өлкәсендә яшиләр. Бу халыклар Нугай. Төмәгә басабыз җавап бирәбез Искәндәр. Җавабы? Нугай авылы. Нугай. Җавабы дөрес. Бер балны тапшырабыз. Нугай ханлыгы. Кирейләнеп кайтабыз. 6нчы санга авыр сорауга 5 хәрефтән торган сүз. Шәхси билге. Сорауның җавабын тапкан уенчы 2 бал иясе булачак. Гүзәл. Ансы билгеле. Нәҗип Нәккаш дисәм бәлки. Ул нәрсәләр ясый? Тугра. Җавап дөрес. Тугра. Менә бу 2 балны Искәндәр без сезгә тапшырабыз да. Көчле алкышлар астында. Башваткыч уены шуның өчен оештырыла да, менә белмәгән сорауларга, белмәгән җавапларны менә шушы башваткыч уенында белеп кайтып китүче уенчыларыбыз да бар. Әйдәгез әле сөйләшик музейлар турында. Музейларыгыз бармы гомумән? Алар ничәү? Анда нәрсәләр бар? Безнең авылда 1-2 музей дип әйтик инде. Мәктәптә якын тирә өйрәнү музее дип әйтик инде. Мирас исеме. Шулай ук. Анда ике бүлмә, берсендә архив документ бар, икенчесендә бөтен авылның тарихы әйдәсәтен була инде. Башлап җибәрү кешесе инде Гараф Әткәр Мунирович. Музейның исеме дә Гараф Әткәр Мунирович инде. Безнең авылда 2008 елдан бирле администрациядә яңа
шулай ук музей эшли, актив эшли музее. Анда күбрәк экспонатлар дип әйтик мин инде. Саклана. Яхшы, димәк, гомумән музейга йөрүчеләр бармы? Яшьләр кызыксына менә тарих белән? Яшьләр кызыксына. Гомумән үзем миндә якын тирә өйрәнү түгәрәген алып барганга күрә, без төрле конкурсларда катнашабыз. Гомумән музей 2000-дә музей конкурсында өлкә ягыннан, өлкә Самара ягыннан 2нче урын алдык. Бу зал боевой славы дип әйтик мин инде, конкурсның исеме иде. Безнең музейга кагылышлы. Башка конкурсларда тоже балалар актив катнаша. Ярашынан да Музей дигәннән сәбиттәсем килә, администрация музейындагы күп экспонат, ул авылдашлар үзләре тапкан, саклаган, китергән әйберләре, сәгать, стәллек, төрле җиһазлар. Яра. Димәк, кызыксыну бар яшь буын тарафыннан да. Шулай булсын инде, юкка гына әйтмиләр бит, үткәнен белмәгәннең киләчәге юк дип. Безнең яшь буын кызыксына икән, тарихыбыз югалмый дигән сүз. Тарихыбызны саклап, мирасыбызны саклап яшәргә насыйп булсын. Яшьләрне кызыксындырырга кирәк хәзерге вакытта. Әгәр дә селкетмәсәң, яшьләрне кызыксындырмасаң, алар берәр дә эшләмәячәк. Һәм менә сезнең шикелле шәхесләр булганда, балалар кызыксынып торыр дип ышанабыз иншалла. Барабыз алга таба, сулдан уңга 10нчы сан, 5 хәреф. Кайда коймак, шунда гүзәл кунак, әлбәттә. Җавабы дөрес, менә бу балны без сезгә тапшырыйк инде. Ничек каршыласы менә кунакларны? Монда инде менә шушы шәкшәкләр күз алдында тора инде минем сез сөйләгәннән. Кунакларны бик яратабыз. Безнең авылыбыз бик кунакчыл авыл. 10нчы елда шул эшмәкәребез Латыйп Рәсих Мөҗаһид улы Туган тел оешмасының җитәкчесе буларак конгресс белән танышып, конгресстан кунаклар чакырды. Үзенең иҗат цехының 5 еллыгына зур итеп сабантуй үткәрде. Аннан күп тә вакыт үтмәде, 10нчы елда бөтен дөнья, бөтен Россия сабантуй үткәрде 10нчы елны. Кунакларыбыз бик күп иде. 500 төбәктән безгә кунаклар килде. Без аларны бер җиргә дә, кунак җирләренә дә, гостиницаларга да урнаштырмадык. Авылыбыз белән гаилә каршы алып, кайсы 2 көн, кайсы 3 көн торып, иртәгә сабантуй дигән көнне җыелган кунаклар да бар иде. Зур бер гаилә булып, аларны кабул итеп, алар белән чишмәләребезне күреп, табигатьләребезне барып, тау битләрен күреп, гомумән без алар белән яңадан үзебез бөтен авылыбызга сәяхәттә йөреп, зур мөмкинчелекләр белән сабантуйларын үткәреп, кунакларны заттык. Сабантуйнан соң да алар әйләнеп безнең авылыбызны килеп күреп китүчеләре бик күп булды. Кунакчыл авыл безнең авылыбыз. Кунакларны бик яратабыз. Җыелыгыз, килегез, рәхим итегез безнең авылга. Гомумән татар халкы гомергә кунакчыл булган инде ул. Менә бигрәк тә читтә яшәүче милләттәшләребез, менә бигрәк тә Гали авылы шундый кунакчыл һәм ул гомергә шулай булып калган да, гомергә шулай булсын да. Сезгә кунакка килергә насыйп булсын, сезнең белән кунакларга йөришергә насыйп булсын. Амин, я Раббы. Алга барыйк, сулдан уңга 16нчы сан, 3 хәрефтән торган сүз. Татар халкының иң яраткан эчемлеге. Искәндәр, чәй әлбәттә. Җавап дөрес, 1 балл. Бар бит шулай ягы белән табынга кунакны чакырып алгач, иң беренче чәй чыгаралар. Кайсы бер якта алай кабул ителмәгән, сездә ничек ул? Бездә аш чыгаралар. Иң беренче сездә аш чыга. Коръән табыннары да баштан Коръән укыла, сүрәләр укыла, аннан зур итеп дуга кылына. Аннары бездә шупа чыга баштан. Аннары инде чәйгә хәтле бәлеш чыга, итләр, бәрәңгеләр чыга. Аннары чәй янына тәмлескәләр белән озак итеп чәй чыга. Юкка гына әйтмиләр инде, чәй яны гаилә җаны дип, шуңа күрә тәмләп чәйләр эчкәндә матур гаилә белән, тагы да күңелле, яшәргә тагы да рәхәт. Шуңа күрә татар халкы гомергә чәйле халык булган инде, тәмле чәйләребездән үзелмик бер чакта да. Амин. Алга барабыз, өстән аска 8нче сан, 6 хәрефтән торган сүз. Оҗмактагы бик татлы су. Әйрән. Ничек? Зәмзәм. Әйрән түгел. Менә икегезнеке дә дөрес түгел шулар әлегә. Гүзәл? Кәүсәр. Кәүсәр суы турында сүз бара, җавабы дөрес. Бу балны без сезгә тапшырыйк.
Muhterem тамашачылар, Кәүсәр дигәннән Бөтен дөнья татар конгрессының Самар өлкәсендәге җирле Ак калфак хатын-кызлар оешмасы җитәкчесе, халык мәгарифенең мактаулы укытучысы Кәүсәр Мөхәммәднур кызы Шәйхетдинова да бүген бездә кунакта. Без аны башваткыч мәйданчыгына чакырып алыйк, әйдәгез. Без менә Гали авылыннан, Самар өлкәсеннән килдек. Мин сезгә шушы авыл халкыннан кайнар сәләмнәремне җиткерәм. Шушы авылда яшәдем, шушы авылда эшләдем. 42 ел хезмәтемне куйдым. Әле дә хәзерге көндә дә эшемне дәвам итәргә тырышам. Ни өчен дисәгез, мин бит мәктәптә директорның урынбасары идем. Балалар белән тәрбия эшләрен алып бардым. Шуңа күрә шушы эшләрне әле дә алып барасым килә. Халык белән бергә эшлибез. Без Рәсих белән 2008 елны эшебезне башладык. Туган тел оешмасын оештырдык. Аны сайлап куйдылар район күләмендә. Мин аның ярдәмчесе идем. Ул бик тынгысыз җан булды, мәрхүм. Гомере генә кыска булды. Аның белән нинди генә чаралар үткәрмәдек, нинди генә бәйрәмнәр үткәрмәдек. Аның белән бергә шушы Ак калфак оешмасында оештырдык. Шушы эшне дәвам итәргә тырышабыз, Аллага шөкер. Халыкларыбыз безнең бик тырыш, уңган, чиста, пак, дини. Менә дини дигәнне безнең алда 4 мәчетебез эшләп тора. Әле соңгы мәчетебез 17 елны салынды. Аны инде читтә яшәүче Мәскәүдә торып, үзенең әтисе исеменә, үзенең мөлкәтеннән акча чыгарып, үзе төзетте, Исхак Камил Бәкер улы. Шулай ук үзенең бабасы исеменә башкарды, бер мәчетне төзетте Нугай авылында, матур мәчет эшләп килә. Ул мәчетләр безнең буш тормый, барысы да эшләп килә. Менә инде минем монда катнашучыларыбыз сөйләп китте авылыбыз турында, нинди эшләр башкарган. Безнең рәсибез мәрхүм. Әмма ләкин аның абыйсы да, аның туганнары да шушы эшне дәвам итәләр. Менә сезгә безнең монда киләчәкне белгәчтендә мөдәррис үзе китереп бирде. Шушы күчтәнәшне рәхим итеп алдыгыз, сыйландыгыз, бик тәмле ризыклар булар. Бергә гөрләп яшәргә насыйп булсын. Без инде балаларыбызны татарча сөйләсеннәр иде дибез. Гырыф-гадәтләребезне саклап калырга тырышабыз. Төрле чаралар үткәрәбез. Күчмә утырыш булды бездә. Менә шулай кунакчыл халкыбыз безнең анда да 100 хатын-кыз килгән иде. Аларны да үзебездә кунак итеп, матур иттереп каршылап узаттык. Бик матур чаралар үткәрдек. Минем әйтәсем килсә, зур рәхмәтемне конгресска һәм бөтен Татарстаныбызның җитәкчеләренә. Алар һәр вакыт безне рәхәтләнеп каршыладылар. Китаплар белән тәкъмин иттеләр. Кай вакытта гына язып сорасак та, алар безгә аларны бирделәр. Менә музейга гына татар тарихы дигән томниклар безгә кайтты. Аллаһның рәхмәте яссын. Менә шулай бергә яшәргә, бергә эшләргә, бергә булырга насыйп булсын. Бик рәхмәт сезгә, Кәүсәр ханым. О, моны күтәреп торулары гына. Тамаша бит, бик рәхмәт. Ох, бу күчтәнәшләрне кабул итеп алдык, мөхтәрәм тамашачылар. Ул рәхмәтләрне җиткерәбез Самар өлкәсеннән килгән милләттәшләребезгә, Гали авылына. Күп сәламнәр, бик рәхмәтләр. Мөхтәрәм тамашачылар, уеныбызны алга таба дәвам итәбез. Чираттагы сорауга тукталыйк. Өстән аска 7-нче сан 6 хәрефтән торган сүз. Кыйммәтле мех бирә торган җәнлек. Искәндәр 1 2 Кыйммәтле, кыйммәтле, 4, җан, 5, җын бирә торган. Ие. Сарык түгел инде. Юк, сарык түгел. Сарыкныкы бик кыйммәтле әлбәттә, ләкин бу очракта сарык түгел. Әйе, сарык. Кындыз. Төймәгә басып җавап бирә кирәк. Тагын бер кат, Искәндәр. Кындыз. Җавабы дөрес менә, кындыз. Бу балсызныкы. Менә шушылай аралаша торгач, без инде башваткычыбызның яртысын чишеп тә чыкканбыз бит. Шуңа күрә бераз гына тукталыш ясыйк. Кайсы уенчының әлегә күпме бал җыйганын игълан итеп куйым әле. 3 бал иясе Нәсимә Кәлимуллина. 4 бал белән әлегә Гүзәл Гызайрова. Һәм әлегә 8 бал иясе Искәндәр Латипов. Кызлар-егетләр, матур гына иттереп уеныбыз алга таба дәвам итә. Без инде чираттагы сорауга тукталабыз. Сулдан уңга 15-нче сан 3 хәрефтән торган сүз. Габдулла Тукайның бер шәйхнең мөнәҗәте шигыреннән юллар. Анда бер сүзне табарга кирәк. И Ходай, мәгълүм сиңа тик яхшылык каздымыз. Зикремездер казы, кузы, яшь кенә кем? Хас, кымыз. Гүзәл? Кызы?
Kız turunda söz bара. Cevabı dürüst kabul etemiz. Balını topşırabız. Qozi qozillik, qo'zi soriq batiyi, hatto istirqanchilik lagunda qo'zi deb ataylar. Shulay bit, amina bu ishroqda yosh qiz turunda so'z bora, javobi diriz. Olga barik suldan unga 11-son 5 harf sinonimi kerak bo'lashaq. Birinchi. Tag'in nishik aytamiz. Birinchi mahabat deymiz. Tavga. Timaga basamiz. Javobi Tavga. Tavga. Nasiba xonim javobi diriz, bol sizniki. Mana Nasima xonim tavga degandan, birinchi mahabat degandan сөйләшгән birazgina oila turында ничә бала үстерәсез? Гаиләне без 84-елны кырып җибәрдек тормыш иптәшем белән. Эш ир бала үстердек. 37 ел торабыз бүгенге көндә. Улы малаебызга 36 яшь. Ул безнең төзү эшләре белән шөгыльләнә. Икенче улыбыз да шул Самарада политехнический институтны бетереп, бүгенге көндә Мәскәүдә ВТБ банкта эшли. Üçüncü малайыбыз кече яшьтән 10 яшеннән җырга, моңга гашыйк булып, шушы сәхнәләрдә җырлы-моңлы балачакта лауреатлар булып, аннан соң Минтимер Шәрипович Шәймиевның проекты буенча Актанышта сәләтле балалар гимназиясендә укып, Казан театр училищесын тәмамлап, бүгенге көндә Мәскәүдә. Сорау татарча беләләрме? Татарча. Безнең йортта русча сөйләшмәйбез. Алар урысча урамда малайлар белән русча сөйләшеп керәләр, капканың бу ягына чыккач, үзара берәр русча сүз әйтсәләр, әтиләр урталарына баса иде дә, улым монда кайсыгызсың сезнең урыс малае дип сорый иде. Тегеләр аска күзләрен төшереп, карашларын төшереп, рәхәтләнеп татарча сөйли-сөйли өйгә кереп китәләр иде. Армияларда хезмәт иткәндә дә мин аларга татарча хатлар яза идем дә, сорый идем. Улым сезгә кыен түгелме татар хатлары укырга? Юк, әнием, өйгә кайтып килгән хәтле рәхәт татарча яз дияләр иде. Бездә татар теле беренче урында. Әлхәмдүлиллаһи, әлхәмдүлиллаһи. Дини белемнәре дә бар әле малайларымның. Алар әтиләре белән җомга көннәрендә үскәндә үк бәләкәй генә исламны җилкәләренә утыртып, дүртәү җомга көннәрендә мәчетләргә йөреп үскән малайлар. Дини белем алган балалар мәрхәмәтле һәм шәфкатьле булалар алар. Шуннан да бик матур тәрбия күрсәткәнегез балаларыгызга Искәндәр, сезнең гаиләгә дә тукталыйк. Гаиләм бар. Менә дини дигәндә безнең авылыбызда 1993 елдан тотынып инде Гали исемле мәдрәсә эшли һәм башка өлкәләргә безнең мәдрәсәгә килеп алар дини белем алалар. Гаиләм дигәндә минем хатыным бар, аның исеме Дания. 2 кыз тәрбиялибез. Бәләкәйне Ландыш, кечесе Миләүшә. Олысына 4 яшь, кечесенә 2 яшь. Бик рәхмәт Искәндәр, гүзәл. Туташ. Мин бүгенге көнне үземнең туган йортымда торам әле, әнием, әтием һәм сеңелем бар минем. Сеңелем үткән елны мәктәпне бетереп Самара шәһәрендә укый. Минеке кебек педагогический университетта, ләкин тарих укытучысына укый ул. Бүгенге көнне дә шулай бергә тату, матур иттереп яшәп ятабыз. Һәм татарча аралашабыз. Татарча гына аралашабыз. Минем әним дә, әтием дә чиста татар. Без Насима апа гаиләсе кебек бездә татар теле генә. Татарча сөйләшмәсәк, кем булыйк соң без тагын дигән. Шулай бит име? Тамырыбыз, динебез, бүтән булганыбыз белән без татар бит. Шуңа күрә татар булганбыз, татар булып калыйк без. Алга барыйк Сулданымга 12-нче сан 5 хәреф, төпле, җитди, ныклы мәгънәләрен аңлатучы ир-ат исеме. Бу исемне без бүген инде шактый телгә алдык. Авылдашыгыз Насима ханым Рәсих турында сүз бара. Җавабы дөрес, балны сезгә тапшырабыз. Милләт өчен игелекле эшләр башкарган Туган тел татар җәмгыяте рәисе Рәсих әфәнде Латыйповны бүген инде кич дәврендә искә алабыз. Шуннан да улуг шәхесләрне без бер чактан онытмыйк, шулай бит. Шуның ише кешегә туры килә торгандыр инде безнең авылыбызда әйтем бар шулай, исеменә җисеме дип. Ул исеменә бик җисеменә туры килгән шәхес иде чынлыкта. Аның эшләмәгән эше калмады. Дин ягыннан да, балалар арасында да олы йөрәкле, кече күңелле, бик мәрхәмәтле кеше иде ул.
Урыны жәннәттә булсын. Әлбәттә, мондый шәхесләрнең эшен менә бүген дәвам итәсез сез. Аның эше дәвамлы булсын. Бу эшне онытмагыз, югалтмагыз. Гомумән шәхесләребезне онытмыйк. Амин. Алга барыйк өстән аска 9-нчы сан 6 хәреф. Тагын бер мәкаль сезнең өчен. Нәрсә ул ашаганда беленми, эшләгәндә беленә? Нәрсә турында сүз бара Искәндәр? Тагын катлагыз. Сез уста. Ашаганда беленми. Эшләгәндә беленә. Нәрсә бу? Ашаганда беленми бу әйбер. Ә менә эшләгәндә кемнәр кирәк? İpteş. Güzel. Дуслык әлбәттә. Ашаганда беленми, эшләгәндә беленә. Дуслар ярдәмгә килеп торганда гына тормыш рәхәт әлбәттә. Самарада дуслык оешмасы эшләп килә. Сезнең алар белән элемтә ничегрәк? Элемтәбез бар, әлбәттә. Самар татарлар дигән журналның зур фестивален үткәрделәр. Без анда булдык. Ак калфаклылар да булды, укытучылар менә шул фольклор төркемебез дә барды. Бик җылы итеп кабул иттеләр. Казан кунаклар да бик күп иде. Мөнәҗәтләр әйтелде, җырлар укылды, яхшы теләкләр теләнде. Билгеле, ул дуслыкның яктылык мәктәбе, балалар мәктәбе дә бар. Самарның үзендә булса да татар мәктәбе бар. Без аларга конкурсларга барганыбыз бар. Авылымның үткәне, бүгенгесе һәм киләчәге дигән фестивальләр оештырып, шундый иҗади кичәләрдә үткәргәнебез бар. Үзләре дә безнең фестивальләргә киләләр. Яктылык мәктәбенең балалар ансамбле бар. Алар безнең халкым минем фестивалендә күп тапкырлар катнашалар. Әйе, менә шулай үзара мотор фестивальләрдә катнашып торган насыйп булсын. Сез әйткән идегез, мөнәҗәт укуды беме? Үзегез дә берәр мөнәҗәт укымыйсызмы, Нәсимә ханым? Укыйбыз менә нәкъ бүгенге көндә безнең мөселман календары буенча Мәүлид ае бара. Сөекле пәйгамбәребезнең тууына багышлап бер мөнәҗәт укып үтәм мин. Әй, рәхим итегез әйдә. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. О туды башкарды үзгәрде бөтен җирнең йөзе. Чөнки балкытты җир өстен нуры хакыйкать йылдызы. Нур белән тулды җиһан, шатланды җир күк барча җан. Әйттеләр шатлык белән күктә фәрештәләр азан. Мәккәдә шатлык белән мәҗлискә корбан суйдылар. Һәм дә зур сөенеч белән исемен Мөхәммәд куйдылар. Тетрәде җир күк яшай, җиргә нурлар чәчтеләр. Иттеләр сәҗдә агач, ташлар вә тәсбих әйттеләр. Кәгъбәдә булган сынымнар төште җиргә йөз түбән. Күп кеше белде Рәсүл туганлыгын бу кич белән. Күп кеше белде Рәсүл туганлыгын бу кич белән. Нәсимә ханым, бик рәхмәт. Шундый матур мөнәҗәт яңгырады һәм әлбәттә бер балны тапшырыйк үзенә. Чираттагы сорау 17-нче сан 3 хәрефтән торган сүз. Ак кайын җырының авторы. Якташыгыз, бу сезнең Зыя. Зыя ярмәке турында сүз бара. Җавап дөрес. Бу балны да без сезгә тапшырабыз. Әдәбиятка шактый гына күп шәхесләр биргән төбәк. Сезнең якларыгыз нинди шәхесләрне беләбез? Әйдә, сорап үтик әле. Тамашачылар да ишетсеннәр. Зыя ярмәкене әле генә искә алдык. Әнвәр Давыдов, Рөстәм Мингалим. Шәхесләребез әлбәттә бик күп. Буларны саны китсәң, тулайым бер тапшыруны багышларга булаша бит. Шәхесләрне онытмыйбыз, шәхесләрне белеп үсәбез. Бигрәк тә яшь буынга бу шәхесләр турында без сөйләсәк,
Шуннан да яхшы булмас, яшь буында белеп үссен шәхесләребезне. Алга таба дәвам итик, мөхтәрәм кунакларыбыз. Өстән аска 13-нче сан 4 хәреф. Татар халык мәкалендәге төшеп калган сүзне табарга кирәк. 2 тапкыр кабатлана бу сүз. Менә шул таудай тау булмас. Менә шушыны күрми ир булмас. Урал тауы güzel. Урал тауы безнең яклыкка түгел инде. Җавабы дөрес. Барык алга таба сулдан онга 18-нче сан 5 хәреф. Сабан туй атрибуты. Сабан. Сөлге, сөлге. Җавабы. Сөлге. Кабул итәбез сөлге. Бер бак. Сабан туйларның ничек узганлыгы турында бер искә алдык инде. Үзенчәлекле менә сезнең якта гына уздырыла торган бәйрәмнәр, шундый йолалар бармы? Йолалар булып калды инде бездә 10 елдан артык халкым минем фестивале бара, елда бара. Рәсих әфәнде исән чакта башлап җибәргәннәр, аның истәлегенә 10-сын үткәрдек аңардан башка. Район җитәкчеләре килеп, Рәсих үзе булмаса да фестивальне яңадан дәвам итәбез дип, хәзер туган тел җитәкчесе Исхаков Камил җитәкли ул төркемне. Шуның белән фестивальләр бездә һаман дәвам итә. Аннан авылыбызга гына туры килгән безнең мәдрәсәдә дәресләр бара. Мәдрәсә оешмаларында анда дини чаралар күп кенә үтә. Кышкы айларда хатын-кыз төркемнәре, ир-ат төркемнәре аерым-аерым йөреп укыйлар. Бер кеше дә эшсез тормый бездә. Кышын җәен. Җәй буе иртә яздан яшелчә, кыяр, помидор, зур теплицалар эшли, аларны эшлиләр дә, көзгә ял иткән айларда дини белемнәрен арттыралар. Чит төбәкләрдән, Астрхан якларыннан, Башкортстаннардан, чит төбәкләрдән килеп укучы шәкертләр дә байтак бездә. Ярар, шуннан да булып торсын, гөрләп торсын менә бу матур эшчәнлек. Шуннан да татар халкы гомер-гомергә динле, укымышлы һәм хезмәт сөючән халык булган. Алга таба да шулай дәвам итсен. Амин я. Чираттагы сорау сулдан онга 19-нчы сан 5 хәреф. Ибн Фадлан сәяхәтнамәсендә бу елга телгә алына. Иделнең сул кушылдыгы Самар елгасы. Әйе, Самур елгасы дип телгә алына ул. Самур. Җавапны кабул итәбез, Искәндәр балны сезгә тапшырабыз. Самур елгасы. Самур дигәннән безнең үзебезнең авылны икегә бүлеп, Тәрәгәл елгасы ага. Тау итәген шигырьләрдә кебек җанландырып тора изге чишмәбез. Аның Марат бабкай исемендәге чишмә ул. Анда күп кенә чаралар үтә. Балалар бәйрәмнәре үткәрәбез. Олылар, өлкәләрдән җыелган мөфтиятләрдән җыелган кунакларны җыеп, чишмә янында корбаннар чалына. Изге эшләр эшләнелә. Шуларның барсына да матди ярдәм күрсәтүче авылдашыбыз Дания ханым Тулова. Авылда үткән чараларга, төзелешләргә, ремонт эшләренә, мәчетләребезгә, мәдрәсәләребезгә бүгенгесе көндә зур ярдәм итүче авылдашыбыз бар безнең. Аңа чын йөрәктән, бөтен авылыбыз исеменнән чын күңелдән олы рәхмәтләребезне җиткерәсебез килә. Ул булганда безнең авыл авырлык та, кыенлык та күрмичә алга барыр. Балаларыбыз тәрбияне алыр иншалла. Матур мәктәпләр, матур балалар бакчалары аның кертелгән өлеше белән эшләнгән. Менә шу урында Дания ханымга бер сәламнәрне җибәреп калыйк. Баш ваткыч тапшырудан Дания ханым күп сәламнәр сезгә. Ой. Барык алга таба өстән аска 14-нче сан 4 хәрефтән торган сүз. Заманында Әбу Гали Синада, Гиппократта бу үләнне үз хезмәтләрендә еш телгә алганнар. Нинди үлән, нинди үсемлек турында сүз бара? Әрем турында сүз бара. Чыннан да җавабы дөрес. Бал сезнеке. Әремне без дәвалау үзлегенә ия дидек, шулай бит. Ә менә күңелне дәвалый торган, күңелне күтәреп ала торган шундый берәр иҗади номер булырмы? Шигырь булачак. Шигырь булачак, әлбәттә, без аны кабул итеп алабыз, рәхим итегез. Равил Файзуллин, ана теле. Ана телен бозып-сызып сөйләп, кешелегеңне төшә бит. Кырама тел яман шир булып, яңа буыннарга төшә бит. Күп телләрне белү яхшы шигыль.
туган телең үги калмаса, җаның салып әйткән әткәң сүзен синең аша бала аңласа, мәгълүм, дөнья көтү заман өчен файдалырак телләр барсы да, тик шунысы хак, фақат туган телдә иман иңе кеше янында. Киләчәкнең башы бүгенгедә, нинди шатлык картлык көнеңдә, аныкларың сиңа рәхмәт әйтсә, матур итеп туган телеңдә. Актуаль шигырьләребезнең берсе. Искәндәр, бик рәхмәт сезгә. Бик тә ныклы, көчле шигырьләп килгәнегез һәм әлбәттә башваткыч уены бер балны үзегезгә кызганмыйча тапшыра. Рәхмәт. Алга барык шираттагы сорау сулдан уңга 21-нче сан 7 хәрефтән торган сүз. Атның туш ите. Казылык. Казылык җавап дөрес. Гүзәл, бал сезнеке. Барабыз алга таба, мөхтәрәм уенчылар, игътибар итегез. Без сезнең белән башваткыч уйнының ахыргы соравына да килеп җиткәнбез. 20-нче сан булыр ул. 5 хәрефтән торган сүз булыр. Сорау булайрак. Тегермәнне су көче ярдәмендә хәрәкәткә китерү өчен хезмәт итә торган җайланма. Ә нинди тегермәнсең? Су тегермәнеме? Су тегермәненеке. Шарык. Шарык дип атала ул. Нәсима ханым, җавабыгыз дөрес бит. Менә башваткыч уенының бүген ахыргы балын без сезгә тапшырып куябыз инде. Хөрмәтле уенчыларыбыз, башваткыч уенының ахыргы соравы да яңгырады. Тагын да алга таба дәвам итәсе килә. Техник хикмәт сораулар тәмам булды бит әле. Менә шушы урында инде тукталыш ясыйбыз һәм кайсы уенчының күпме бал җыйганын игълан итәбез. 8 бал ияләре Гүзәл Гызаирова һәм Нәсимә Кәлимуллина. Һәм инде бүген башваткыч уенының җиңүчесе 12 бал иясе Искәндәр Латыйпов. Уенның иң рәхәт мизгелләренә килеп җиттек без сезнең белән, кызлар. Ул да булса бүләк тапшыру мизгелләре. Шуңа күрә сезнең һәммәгезне дә бүләк киштәсе янына чакырып алам. Нәсима ханым, башлык сездән рәхим итегез. Шарыбыз киреп китте һәм әйдәгез. Кузгалды. Кузгалды шар һәм ул килеп төшәчәк безнең 4-нче санга. Нәсима ханым, менә үтүк дип кызыгып торганыгыз ахырысы. Менә шушы бүләкне сезнең колларга тапшырабыз. Ягъни башваткыч тапшыру һәм Татарстан Яңа гасыр телевизия компаниясе исеменнән бу җиһаз белән кулланганда безне искә алырсыз дип ышанабыз. Гали авылында Алла бирсә, кабул итеп алыгыз. Рәхмәт сезгә, иншалла. Сезнең куллардан нинди бүләк алсак та кадерле. Без рәхмәт. Бик зур рәхмәт башваткыч тапшыруына. Сезгә иҗади уңышлар телим, рәхмәт. Без рәхмәт. Кадерле авылдашларым, барыгызга да олы сәламнәремне җиткерәм. Беренче чиратта исән булыйк, бергә булыйк. Бергә булсак без барын да булдырабыз, иншалла. Гаиләмә исәнлек, тынычлык балаларыма. Тагын очрашып торулар насыйп булсын. Biz рәхмәт. Гүзәл, рәхим итегез янәшәмә. Рәхим итегез. Шарыбыз менеп китте. Һәм ул бездән килеп төшә 6-нчы санга. Шушы җиһаз сезнең гүзәллекне тагы да күпертеп җибәр дип ышанабыз. Кирәге чыгар. Бик кирәкле җиһаз. Башваткыч тапшыруы Татарстан Яңа гасыр телевизия компаниясе сезнең колларга тапшыра. Кабул итеп алыгыз. Рәхмәт. Беренче чираттан минем үземнең гаиләмә, туганнарыма һәм дусларыма сәлам әйтеп китәсем килә. Аерылыша бүгенге көнне Мансур авылында торган әбиемә бик күп сәлам. Сиңа әбием, мин сине сагындым һәм без сине кунакка көтеп калабыз. Аннары Гаухар апам һәм Самигулла абыема шулай күп сәлам. Искәндәр, рәхим итегез янәшәмә. Әлбәттә инде уенның җиңүчесе буларак сезнең кулларга менә шушы үз пешергечне тапшырабыз. Котты без сезнең җиңүгез белән. Менә шушы алкышлар астында без аны тапшырабыз, әйме? Әйдәгез, кызлар. Тик шулай да уенның кагыйдәләре буенча мин сезгә супер уен тәкъдим итәчәкмен. Супер уенда экранга кабаттан шакмаклар килеп чыга, шакмакларга бер мәкаль яшерелгән була. Бу мәкальнең бер генә сүзе билгеле булачак. Билгеле сүз ярдәмендә 1 минут дәврендә сез бу мәкальне
төгәл итеп әйтеп бирәсез икән, үз пешергеч белән бер рәттән автомобиль Галигә таба кузгалачак. Ә инде хәтта бер генә сүзендә дөрес әйтмәгән очракта, мәкалне сез төгәл итеп әйтеп бирә алмаган очракта, автомобиль белән бер рәттән үз пешергеч тә студияда калачак дигән сүз. Тәкъдим бар, супер уен. Сез ни дип җавап бирәсез? Юк дип әйтәм. Ни өчен? Өр-яңа гранты бар минем. Шулаймыни? Әйе. Искәндәр, без сезне җиңүегез белән котлыйбыз. Башваткыч уенының бүгенге җиңүчесе Искәндәр Латыйпов. Туганнарыма кайнар сәламнәр әйтәсем килә. Аннарысын аудашларыма, минем дусларыма, кемнәр мине белә, аларга да сәлам әйтәсем килә. Шулай ук хезмәттәшләремә, коллегаларыма, Гали авылында мәктәбендә эшләүче хезмәттәшләргә. Бөтенсенә дә кайнар сәламнәр. Мөхтәрәм тамашачылар, уеныбыз бүгенгә тамам. Башваткыч тапшыруында Самар өлкәсенең Гали авылыннан килгән милләттәшләребез кунакта булдылар. Киләчәктә дә бердәм булып, динебезне, гореф-гадәтләребезне, телебезне саклап яшәргә насыйп булсын. Уңышлар телик аларга. Һәм әлбәттә киләсе башваткыч тапшыруында очрашканчага кадәр дип сау булашабыз сезнең белән.